Чаллы ТВ каналында яңалыклар программасы студиядә Рөстәм Асадуллин. Хәерле кич. Чаллыда күп катлы йортларда төзекләндерү дәвам итә. Быел фасадлар нинди булыр, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Җәй ял булуына карамастан, диспансеризация кичектерелми. 21 яшьтән узучыларны даими медицина тикшерүе узарга чакыралар. Картаймаска, мәңге яшь калырга Чаллыда әлеге девиз белән яшәүче өлкәннәребез шактый. Шундый парларның берсе белән Ләйсән Ханова танышып кайтты. Соры биналар яктырачак. Күп катлы йортларның фасадын КАМАЗ, көймә һәм башка рәсемнәр бизиячәк. Чаллыда торак йортларны капиталь төзекләндерү дәвам итә. Быел капиталь ремонт программасы 113 йорт кертелгән. Барлык эшләргә 1 миллиард ярым сумга якын акча каралган. Төзүчеләр башка еллар белән чагыштырганда соңрак кереште. Шуңа да уңай һава торышы булганда тизрәк эшләргә тырышалар. Кайбер йортларда аерым якларда фасадлар әзер инде. Гүзәл Габдуллина төзүчеләр белән очрашып, фасадларның нинди булачагын белеп кайтты. 49 да 25 йортының бер як фасады тәмамланган инде. Һава торышы уңай булганга, эшчеләр ашыга. Быел да архитекторлар соры төсләрне сайламаган, йортларны төрле төстәге орнаментлар бизи. Шәһәрдәшләр мондый бизәкләрдән канәгать, әмма сыйфат өчен борчыла. Это лучше, чем было раньше, но, возможно, что-то еще более гармоничное. Плюс я не уверен, что этот фасад утепляет как-то, обеспечивает решение каких-то там вопросов экономии тепла. Әйбәт, матур була, матур була. Бу бит инде күптәнге йорт. Хәзер яхшы эшлиләр инде. Ә менә шул әнә әйтәйме тагын? Менә шул шовларны обработать итсеннәр ие. Сораган идем мин, аны ди домоуправление ди регулирует ди. Менә белмәем инде кем нитәдер. Ә без әзәк әзрәк шул теге иске чиккәнне ямаган кебек кенә булмас микән бу? Кырык җамау җамаган сыман гына. Шәһәрдәшләр юкка борчыла, фасадны капиталь төзекләндерү чаллыларның күп кенә проблемасын хәл итәчәк, фатирларда җылырак булачак. Герметизация межпанельных швов, да, утепление фасада. Входные узлы будут делаться, также отмостка бетонная. Перестанут промерзать межпанельные швы, перестанут промерзать, промерзать торцы. 48 дә 01 йорты иң матур йортларның берсе булачак, аның фасадын берничә рәсем бизиячәк. Биредә шәһәрнең горурлыгы булган КАМАЗ йөк машинасы, көймә, түбәтәй бинасы, дулкыннар рәсеме төшереләчәк. Билгеләп үтәргә кирәк, төзекләндерү барышын идарә итүче оешма вәкилләре, сыйфатны тикшерү идарәсе һәм шәһәрдәшләр контрольдә тота. Гүзәл Габдуллина, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Ялларда тагын бер шәһәрдәшебез гомере суда өзелде. Шимбә көнне 62 яшьлек ир-ат спиртлы эчемлекләр кулланган килеш су керә. Ул үзенең тормыш иптәшенең күз алдында бата. Вакыйга үзәк урамда урнашкан пляжда була. Шул ук көнне ГЭС бистәсе пляжында коткаручылар судан 16 яшьлек яшүсмерне алып чыга. Бәхеткә, малай исән була. Коткаручылар тагын бер кат искәртә, суга алкоголь кулланган килеш керергә ярамый. Батып үлүчеләрнең барысы да диярлек айнык булмаган. Сәламәт тәндә сәламәт рух. Җәй отпусклар вакыты булуына карамастан, шәһәрдәшләрне чираттагы диспансеризация узарга чакыралар. Әлеге түләүсез медицина хезмәтен 21 яшьтән алып барлык кешеләр дә үтә ала. Диспансеризациянең төп максаты, булган авыруларны башлангыч стадиядә ачыклау. Тик бу медицина хезмәте турында барлык кеше дә беләме? Дәвамы Мәйрәм Файрушина сюжетында. Диспансеризация программасы шәһәрдә күптәннән эшли. Аны үтәргә кирәклеге турында поликлиникада урнашкан төрле искәрмәләр хәбәр итә. Тик пациентларга моның турында шәфкать туташлары да әйтергә тиеш. Халыкны шулай ук смс-хәбәрләр җибәреп иминият оешмалары да искәртә. Диспансеризацияне һәркайсы үз теләге белән үтә. Тик табиблар бу мөмкинлектән һичшиксез кулланырга кирәк, ди. Профилактик тикшерү ярдәмендә йөрәк-кан тамырлары авыруларны, яман шеш һәм шикәр диабетын вакытында ачыклап була. В семнадцатом году вышел приказ, новый, видоизмененный по диспансеризации. Теперь помимо один раз в три года пациенты проходят, часть пациентов проходит один раз в два года. То есть это женщины, маммографическое исследование раз в два года и кал на скрытую кровь. Диспансеризация барышында глюкоза һәм холестеринга кан бирәләр, флюорография һәм электрокардиограмма үтәләр. Моннан тыш, яшь һәм сәламәтлек үзенчәлекләренә карап башка анализлар да бирелә. Тикшерүнең төп нәтиҗәсен терапевт әйтә. Ике мәртәбә үттем. Беренчесендә бик яхшы ниткәннәр, йөрткәннәр. Ә икенчесендә, значит, направление бирделәр. Бер-ике кабинетка кердем дә, шуның белән бетте дә, сораучы да булмады. Нинди специалистларны үттегез? Гинеколог, маммолог, брюшной полость. УЗИ. УЗИ, да. И все вроде. Терапевт. И все. Димәк, сезгә терапевт хәбәр итте, бит үтәргә? Да, ул әйтте, алар әйтәләр. Диспансеризацияне үтәр өчен поликлиниканың регистратура бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Анда махсус юллама бирелә. Поликлиникалар шимбә көннәрендә дә эшли. Табиблар кан анализын бирер өчен ач килеш килергә дип искәртә. Мәрьям Фәйрушина, Линар Солтанов, Эльдар Шәйдуллин, Яңалыклар. Җиңү паркында пенсия яшен арттыруга каршы митинг үтте. Әлеге чарада нибары 300 гә якын кеше катнашты. Аларның күбесе Түбән Камадан килүчеләр иде. Анда митинг үткәрү турында хакимият белән килешә алмаганнар. Коммунистлар партиясенең Россиянең төрле шәһәрләрендә оештырган бу чарасын соңгы еллардагы иң масштаблысы дип атадылар. Митингка килүчеләр арасында яшьләр шактый иде. Я как бы гражданин обычный, ну, и вижу, что творится что-то не то. Такого не должно быть в нашем государстве, где на душу населения мы самые первые, кстати, в мире по природным ресурсам и всего, а занимаем 72 место, по-моему, по уровню жизни. Картаймаска, мәңге яшь калырга. Шәһәребездә бу принципны алга куеп яшәүчеләр шактый. Шундый парларның берсе Нәзимә Закирова һәм Габделәхәт Хикмәтуллин. Алар Актив озын гомер проектында катнаша. Нәзимә Гомәр кызы КАМАЗ төзелеше ударнигы, Татарстанның ат казанган укытучысы. Габделәхәт Сөлтан Гәрәй улы гомер буе төзелештә эшләгән. Бөек Ватан сугышы ветераны. Алар бүген дә актив тормыш рәвеше белән яши. Парның яшьлек серен хәбәрчебез Ләйсән Ханова тыңлады. Нәзимә Закировага 77, Габделәхәт Хикмәтуллинга 91 яшь. Аларның активлыгына яшьләр көнләшерлек. Менә бүген дә алар чираттагы ветераннар берлеге җыелышына килде. Рәхәтләнеп эшлим, чөнки урамга чыксаң, һәрберсе, менә бәләкәй генә детсад балаларыннан башлап, өлкән кешеләргә кадәр шулкадәр җылы сүзләр белән игътибарлы булып мөрәҗәгать итәләр, шуның белән мин үземә моннан көч алам. Пенсионерлар да белән заниматься итә. Аннары соң иптәш аның 91 яшь инде хәзер, аның белән биеп тә йөриләр. Бу пар һәрвакыт хәрәкәттә, шәһәрдә генә түгел, республика чараларында да алар актив катнаша. Пар аккошлар бию дуэты дип дипломнарны биргән вакытта да ана пар аккошлар дуэты дип бирәләр. Стена диплом һәм медальләрдән генә тора, хәтта чит ил курортларыннан да рәхмәт хаты белән кайта өлкәннәр. Беренче каналда оештырылган Старше всех тапшыруында да үзләрен күрсәтергә өлгергәннәр. Актив булу һәм физик форманы саклау бик җиңел, ди Габделәхәт абый. Бакчада мин мунча ясадым былтыр, анда күп эшләргә кирәк. Быел өйне ремонтлап, анда физзарядка бик яхшы. Габделәхәт абый әйтүенчә, ул беркайчан да исерткеч эчемлекләр эчмәгән, тәмәке тартмаган. Нәзимә ханым гомере буе мәгарифтә эшләп, үзе дә ни дә булса өйрәнүдән туктамаган. Алар беренче тормыш иптәшләре вафатыннан соң, ике ялгыз чакта, бер-берсен эзләп тапкан һәм инде 15 ел кулга-кул тотынышып яшиләр. Яшьлек сере дә бик гади аларның. Актив булып калыр өчен кешеләрне яратырга кирәк, тормышны яратырга кирәк. Биеп, җырлап йөрсәң, картаймассың бервакытта да. Әсәнханова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Бүгенгә менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Исән, имин булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам в стоматологии «Улыбка». 54 62 31. Компания «Армада» предлагает супер акция на стальные двери. Распродажа от 6 тысяч рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплице сезонная распродажа. Скидки до 5 тысяч рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованные заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя.